بسم الله الرحمن الرحيم. Восток агрофирмасының Нива бүлікшесі басуында изгі озан яңғыры имам Мұхтасив Фатих Хазрет Нурулин фатихасы білен Зей районы аграриялары язғы кірішлеріне шықты. Механизаторлар 57 гектар майданлы басуда горшицы шешелер. Мына бүгін мұнда агрегат, демесі агрегатты 844 трактор білен сидеральный пар шешерге шықты. Аның шешу тиянлығы 2 сантиметр, 1 сантиметр, 2 сантиметр енді. Бұл итті шешерге шығу біздің, чтоб пар жерләшік әткенде біріншілерден болып кіріп кетерге, әдірек ішіні жеңілейту. Районда кырышларын башкару үшін барлык мөмкинлекләр дә бар. Быел зей басуларында 70 меңгә якын гектарда шәшү эшләре башкарылачак. Кырышларына 300-гә якын техника җәлеп ителгән. Бүгенге көндә дым каплату эшләре бара. Шәшү эшләрен кыска срокларда сыйфатлы итеп башкарып чыгарга кирәк булачак дип белгечләр. Узган атнада җомга көнне инде тырма эшенә, дым каплату эшенә кіріп кетті. Күн сайын 20-30 агрегат үстеліп тұра. Бүгін енді мына ертеңге 100-ге якын тырма агрегат эшли басуда дегеннәр иде. Дүшәмбедән инде безнең фермерлар вакытыяк басуларны шешергә кереште. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Зей аграриялары шушы әйтемне истә тотып, көнне төнгә ялгап эшлиләр. Арпа культурасын шешүгә дә керешәләр. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.